Ауыл қызлары командасы. Нишексіз, әзірме, әзірме? Рәхмәтләрегізні кімге білдіресіз? Рәхмәт әйтергә без телибез редакторларга. Әйе. Чөнки алар безнең белән эшләделәр. Бу бик күңелле булды. Молодец, әфәрин. Давайте, девчонки, удачи, уңышлар, сәхнәгә. Исәмесез, дуслар. Эй, ты не шлисың? Чё, все как репетировали? Я лежу, ты что-то болтаешь. Мин гирәмәсем, без бит репетиция түгел, бассале. Исәмесез, дуслар, 500 тайдан авыл кызлары. Без бөтен район белән җылдык, ойладык, кемгә КВНга барырга. Татарлар уразада бармыйбыз диделәр. Крәшеннәр бәйрәмнәргә әзерләнер, вакытлары юк. Аларда гел ниндидер бәйрәм. Әмишерләр монда акча кирәклеген белделәр, бармаска булдылар. Менә хәзер без килдек, урыс кызлары. Ярар, таныш булыгыз. Наташа, Вика, һәм мин, Анжела. Я пошла. Кая киттең? Я вас не понимаю. Туктале, урына бас. Я мин сине шешенә ялкый. Я, конечно, ничего не поняла, но мне пипец как страшно. Хәзер мин сине үзем өйрәтәм. Татар телендә иң кирәкле сүзләр. Тыңла һәм кабатла. Че? Повторяй за мной. Ага. Әйе. Юк. Юк. Никах. Никах. Никах? Белмим, бәлки кирәге чыгар. Булды, син әзер. Кызлар, әйдәгез, миниатюра күрсәтәбез. Шестай кибетендә. Здравствуйте. Так, миңа лимонад, Ага. конфет Ага. һәм клиндер. Что? Клиндер. Чай. Нинди шәй, менә клиндер кирәк. Ашылар. Машина? Какая машина? Женщина в продуктовом магазине. Нинди машина, син үзем машина. Клиндер, менә, түгәрәк. Тугарек. Уртасында тишек. Тишек. Аңладыңмы? Аңладыңмы? Мингерәүмәси! Махрубеке, иди сюда. Что она говорит? Мин сезгә әйтәм инде. Миңа клиндер кирәк. Менә, түгәрәк, уртасында тишек. Что она сказала? Я ничего не понимаю. Я узбечка. Ой, ну иди тогда. Уф, ничек сезгә аңлатырга инде. Бирге сәсәп күрсәтәм. Менә, түгәрәк, уртасында тишек. Женщина, я не понимаю, что вам нужно. Ну, возьмите сушки по акции, а? Держите. Менә бит, клиндер. Сушки. Кызлар, без по-любому җиңәчәкбез. Ничек? Мин бит армрестлинг буенча Татарстанда юниорлар арасында беренче. Бу бит армрестлинг түгел. Кара. Сенсей. Җавит абый, сезне күрергә бик шат. Тагын син. Мин сиңа бүтән күземә күренмә дидемме? Дидем. Шәшәм дип әйттемме? Әйттем. Хәзер үпкәләмә. Җитә, Анжела, җитә. Монда килгәндә без татар телен белмидек. Әйе. 6 көндә өйрәндек. Юк. Татар егетләрен табырга гына калды. Никах. Ох!
Менә бит. Әфәрин, Виктория, әфәрин. Әфәрин, әфәрин кызларга кеше кышлар. Жюри әгъзаларым, бу чыгышка нинди нәтиҗә куясыз? Яламая торган смайлар. Әйе! Беренче команда, туктагыз, китмәгез, кызлар, китмәгез. Әйдәгез, тыңлыйбыз матур сүзләр. Җавит абый, Менә кызлар зур итеп рәхмәт. Чыннан да рус кызларымы? әйе, шуннан, чип-чистый урыс кызлары. Юк, никакта. Чыннан да менә монысы өчен зур итеп рәхмәт. Алкышлап алыйк әле. Сезнең исемегез ничек булды? Анжела. Анжела, зур итеп рәхмәт. Син мине үтердең бүген. Йоклый алмам инде. Җавит абый, сине түгел, мине үтерде ул. Сине үбеп китте маңгаеңнан. Менә хатын-кыз шулай я үбеп үтерә, я сугып үтерә инде ул. Афарин! Әфәрин, рәхмәт кызлар.